Отлично. Универсиадада біздің спортсмендер яхшы нәтижелер көрсетті. Енді ушундай зор отрыв белән баралар. Алтын медальләр буенча, гуман зачет буенча да. Ул нәрсә белән аңлатыла? Мәсәлән, безнең сборныйда башка илләрдән чагыштырма буларак иң күп олимпия чемпионнары. Бу нәрсә белән аңлатырга мөмкин? Беренчедән, Россия спорты бик югары дәрәҗәдә, siz моны беләсез, төрле спортларда, җәйге, кышкы төрләрдә дә һәм күп спорт төрләрендә мастерлар арасында да, яшьләр арасында да, балалар арасында да Россия спортчылары алдынгы урыннарда баралар. Һәм шул чиратта студентлар арасында да. Икенчедән, безнең команданы җыйганда, Россия командасын без җаваплылыкны белә торып, һәм бөтен федерацияләр җаваплылыкны белеп, команданы җыйганда бик зур әһәмият белән килделәр бу проблемага һәм иң көчле спортчыларны тупладылар. Әлбәттә, студент булган һәм аспирант булган, үз белән бергә булган спортсменнар арасында инде. Монысы икенче. Өченчесе, безнең үзебездә уздырылгач, универсиада һәрбер спортчының Россия командасында үзенең иң югары нәтиҗәләрен күрсәтәсе килә, иң югары результатларын күрсәтәсе килә һәм алар бик каты тырышалар, әзерләнәләр. Бу да үзенең өлешен кертә. Дүртенче яктан, үзегез әйткәнчә, безнең команда иң күпле команда, иң зур команда. Безнең спортчылар һәрбер төрдә катнашалар. Килгән командалар андый мөмкинлекләре юк. Төрле сәбәп буенча. Шуңа күрә монда да бу да безгә ярдәмгә дип әйтим. И тагын бер актыга дип әйтик. Спорт төрләрен алганда, менә 13 төр бар иде. Анда без 14 төр истәдек. Шул истәмә төрләрдә 14 төр арасында алар бөтенесе диярлек шул төрләрдә Россия спортчылары дөньяда лидерлар. Алда баралар. Һәм әлбәттә монда да алар үзләренең булганлыгын күрсәтсәләр, үзләре эшендә алар шул югары урында булачак. Шуңа күрә минем шигем юк. Россия командасы уңышлы чыгыш күрсәтер һәм беренче урында, менә кичә ул беренче урынны алды. Төштән соң һәм 17-сенә кадәр шулай барыр дип мин фикерләмим.